Яңа Гасыр телерадио компаниясының 6-нчы филиалы ачылды. Хәзер Ульяновск белән дә элемтәләр ныгый. Әлеге идеяны өлкә губернаторы Сергей Морозов хуплап чыккан. Ачылыш тантанасында өлкә хөкүмәт рәисе орынбасары Николай Доронин, Татмедиа җәмгыяте генераль директоры Ирек Минәхмәтов, Яңа Гасыр телерадио компаниясының генераль директоры Ишат Әминов, аның орынбасарлары Ишат Сафиуллин һәм Миләүшә Туганова, шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы вәкилләре катнаша. ТНВның Ульяновскдагы филиалында шартлар заманча: видеокамера, тавыш яздыру, монтаж ясау стелләре һәм башка техник җиһазлар барысы да өр-яңа. Өлкәдә Чишмә дип аталган беренче татар телевизион тапшыруы моннан 25 ел элек эфирга чыккан. Бүген башка каналга күчсә дә, ул татар халкы тормышы, сәнгать, мәгариф өлкәсендәге яңалыклар белән һәрдаим таныштырып бара. Хәзер милли тормышны яктырту бурычы Татарстан Яңа Гасыр каналы филиалына йөкләнәчәк. Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәрендәге татар мәктәбендә ана телендә белем алырга теләүчеләрнең саны ел саен арта. Ләкин мәктәп һәр теләүчене дә үзенә сыендыра алмый, сәбәбе урын җитмәү. Таләпләр катгый, һәр сыйныф 25 баладан артык булырга тиеш түгел. Быел мәктәп җитәкчелеге әлеге проблема белән кабат очрашты. 5 бала үстерүче Нәфисә һәм Рифкат Самигуллиннарның өлкәнең бу данлыклы мәктәбендә 5 баласы укый. Узган ел олы уллары Илнур аны уңышлы тәмамлап, бүген институтта белем ала. Тагын 6 елдан төпчекләре Илмир да шунда киләчәк. Ата-ана инде бүгеннән үк гариза язып чиратта тора. Уку елы дәвамында да мәктәпкә гариза тотып килүчеләр байтак җыела икән. 36 гариза булган иде. Хәзер шуларның инде 32-сен генә ала алдык, чөнки кабинетларыбыз кичкенә булу сәбәпле парталар сыйышмый. Сер түгел, мәктәпкә килүче сабыйларның байтагы татарча бөтенләй белми. Килдем мәктәпкә. А? Ты в класс пришла, говорят. Да. Менә шундый сабыйлардан 10 ел дәвамында мәктәп саф татарча аралаша торган укучылар әзерләп чыгара. Алай гына да түгел. Бу мәктәпнең укучылары татар теле буенча бөтен Россия олимпиадаларында да җиңеп чыгалар. 10нчы класс укучысы Диләрә Ризванова да мәктәп бетергәч Казанга җыена. Минем хыялым школы мәктәпне бетергәч консерваториягә Казанга җырчы булырга. Анда инде уйлап торам, татар теле укуын, язуын белергә кирәк. Узган елдан шәһәрнең мәгариф идарәсе, мәктәп һәм мөхтәсибәт ислам дине дәресләрен укыту буенча үзара килешү төзегәннәр. Шуның нигезендә балаларга ислам дине тарихын өйрәтәләр. Бызлар урыннан күзгалды дип әйтсәк тә була, шөкер Худайга. 300гә якын бала укый торган бу мәктәптә башка дин тотучыларның балалары да белем ала. Директор сүзләренә караганда, алар да ислам динен өйрәтүгә каршы түгел. Православияны үзебездә дә өйрәтә алабыз. Менә татар динен дә, мөселман динен дә өйрәнсен дип. Яшерен батырын түгел, толерантлык дигән төшенчә күп вакыт сүздәгенә калган бер чорда, бу мәктәп аны чын мәгънәсендә эштә тормышка ашыра. Шуңа да уңышлары күпләр сокланырлык. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Бедарисов, Татарстан Яңа Гасыр каналы.